Бу тапшыру безнең үзенә күрә бер инструкция. Мәскәүдә милли тормышка ничек кирип китәргә була? Бу бик зур шәһәр. Монда 15-17 миллионлап кеше яши. Там иде Владикинда торам бит. Адресымны да әйтим әллә. Шушы сынауны үтәсең, я сынасың. Сынасың да кайтып китәсең. Шалтыратам инде әнием. Мин Казанга кайтам, мин Туймазыга кайтам. Сиңа көндә бәлеш әзерлисе була инде. Алла, нинди сүзләр әйтәсең. Метрода да татарларны ишетсәң, алар белән таныш. Борай бәлешен мин кабул итә алмыйм, гафу итә күрсеннәр. Килгәнме сиңа бу эш? Biraz телиләр. Ярый, Аллага шөкер. Ә менә аша булмаса, шушы халыкның ничә проценты килер иде дип уйлыйсың? Ашау мәсьәләсе ул иң мөһим. Главный приз ул машина. Токмаш кисәргә өйрәнмәсәң, сине кияүгә алмыйлар дип, до сих пор күрә йөрим инде. Сезне бик яратабыз. Мәскәүчә. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар дип эндәшәм гадәттәгечә Эйчның язылучыларына эфирда Мәскәүчә дип аталган милли ток-шоу. Дуслар, исегезгә төшерәм, бу тапшыруның уникальлеге шунда, бу бары тик Эйчның язылучылары акчасына, донатларына төшерелә торган ток-шоу. Мин сезне сәламлыйм, менә шушындый урысларда шундый сүз бар бит, малинник. Мин бүген Кура җиләклектә кызлар, йолдызлар бүген бездә кунакта сөйләшәчәкбез. Кызлар темасы турында әлбәттә сөйләшербез, ләкин безнең глобальрәк бу тапшыру файдалы булачак яшьләргә дә һәм аларның әти-әниләренә дә. Чөнки безнең бүгенге тапшыруның темасы яшьләрнең, гомумән Мәскәүгә килүче яшьләрнең, татар яшьләре булсынмы, Татарстан яшьләреме, Мәскәүдә милли өлкәгә ничегрәк кирип китә алулары турында, ягъни дә социальләшү дигән темага бүген фикер алышачакбыз. Әйдәгез башта мин сезне таныштырыйм бүгенге студияның кунаклары белән. Рәзилә Әхмәдиева, Мәскәү дәүләт университеты студенты һәм Мәскәүдәге татар штабы активисты. Рәзилә, хәерле көн. Исәнмесез? Алга таба Айгөл Жалдашева, Плеханов исемендәге Иктисади университет студенты һәм халыкара татар кызы 2025 елда катнашучы һәм безнең газиз Мәскәүебезне тәкъдим иткән. Айгөл, хәерле көн. Хәерле көннәр бөтенегезгә дә. Айгөл, менә мин синең фамилияңа игътибар иттем. Жалдошева. Мен әйтәм, басымны да дөрес куйдым микән, юк микән? Каян килгән бу фамилия? Бу синең үз фамилияңмы, әллә ир фамилиясымы бу? Юк, миңа әле кияүгә чыкмадым. Менә егетләр колагыгызга киртләп куегыз. Һәм әти-әниләр дә. Минем фамилиям шундый кызыклы инде ул. Ул Юлдашев дигән фамилиясенең эквиваленты. Шундый Юлдашев дигәндә Юлдашева Айгөл дигән, миңа әйтергә була инде. Ә нишләп ул юл сүзе Джол сүзенә әйләнде микән? Мин нишләптер сине берәр Кавказ якларыннан... Юк, Кавказ түгел ул, Азия, Средняя Азиядан шундый фамилия килгән. Минем әтиемнең тамырлары анда бар. Ул әни буенча башкорт, әти буенча ул как раз Средняя Азиядан. Кызлар, әйдәгез алайса башлыйк. Сезнең гомумән Мәскәүгә ничек килүегездән, Мәскәүгә кайчан, нинди максатлар белән килгән идегез? Әйдә, Рәзилә, башла. Әйдә, Рәзилә. Мәскәүчә. Дуслар, килеп җитте безнең көтелгән кунагыбыз, ул да булса Гөлнара Яруллина, Мәскәүдәге татар штабы координаторы. Гөлнара, хәерле көн. Кич. Моны тәүлекнең төрле вакытларында караячаклар. Менә син инде хәзер әйтеп салдың, безнең ничәдә яздырганыбызны, кайсы вакытта кич. Без сөйли башладык кемнең Мәскәүгә кайчан килгәне турында. Хәзер бу сорауны Рәзилә сиңа биргән идем. Әйдә башта сине тыңлыйбыз, аннан соң инде чират буенча китәрбез. Нинди җилләр ташлады сине Мәскәүгә? Мәскәүдә мин беренче генә ел, бер елны узып китте. Мин 2024 елда мәктәпне уңышлы тәмамлап, монда укырга килдем Мәскәү дәүләт университетына, юриспруденция бүлегенә. Һәм шулай итеп, инде менә бер елда узып киткән, бер ел Мәскәүдә яшим тәдәл. Менә без әле кадр артында да сөйләшеп торган идек, ишеттем Айгөл белән Рәзилә. Юридик факультет ул хәтта Казанда да, менә мин үзем тәмамладым Казан федераль университетын. Ул вакытта бик блатной иде ул юнәлеш. Анда түләгән очракта шулай бик кыйммәт иде уку. Бюджетка керү бик кыен иде. Ә син ничек итеп Мәскәү дәүләт, ягъни илебезнең төп университетына әле бюджетка керә алдың? Сире нәрсәдә?
Ул йыга, быдыйга әзерләнү булды инде. Мин БДИ безне өлкән яшьтәгеләрдә караган кинолар аңламаска. БДИ ул бердәм дәүләт имтиханы. ЕГЭ ягъни. шул имтиханны уңышлы гына язып, югары баллар алып, шулай бюджетка кирдем. Бик зур рәхмәт әйтәләр үзем укытучыларыма, үземнең мәктәп директорыма, минем тарих укытучысына мондый югары балларга китергән өчен. Алга таба Гөлнара сөйлисеңме, сине ниндирәк җилләр ташлады Мәскәүгә һәм кайчан иде бу? Мәскәүгә инде мин 11 ел элек күчеп килдем. Монда мин яңа мөмкинлекләр эзләп, белем алу, профессиональ үсеш булу һәм әти-әниләрдән сорамыйча да монда күчеп килдем. Дустыма туган көнгә килдем дә һәм бик ошап калды бу Мәскәү миңа. Нәрсәсе белән ошады? Менә әйтә, ул көнне искә төшерик әле, син аның туган көненә килдең, әйме? Нәрсәсе белән җәлеп итте Мәскәү? Кешеләре беләнме, Кызыл мәйданы беләнме? Бу бик зур шәһәр. Монда 15-17 миллионлап кеше яши. Һәм алар бөтенсе төрле төбәкләрдән, төрле милләтләр яши монда. Һәм минем өчен бу зур мөмкинлек булды. Миңа кызык булды. Казанда минем өчен бик кыз булып калды инде. Әгәр дә сине менә дустың туган көненә чакырмаган булса, бәлки син Мәскәүгә икенче бер юл белән килергә мөмкин булыр иде, әйме? Ләкин төпләнеп калыр идеңме икән? Ничек уйлыйсың? Мөрәҗәгатьләр бар иде. Беренче мөрәҗәгать ул мин башта банкта эшли башлаган идем, һәм шул банк белән монда Мәскәүгә күчәргә булырга тиеш идем. Беренче мөрәҗәгать. Аны мин никтер миңа банктан аны биргәндә мин аны куркып калдым, Казанда калдым. Һәм менә бу икенче мөрәҗәгать булды, менә шул дус кызыма туган көненә килгәндә. Менә банкта беренче шундый мөмкинлек булганда, нәрсәдән курыктың? Мәскәүнең нәрсәсе сине куркытты ул вакытта? Дөресен әйткәндә, беренче инде ул әлбәттә әти-әниләр. Алар мине үз янында калдырасы теләгәннәр. Һәм алар инде беренче төп максат. Алар мине үзләре янында калдырга теләделәр. Вот, шул. Бу сиңа бу вакытта ничә яшь иде? Булай шома белән. 20-ләптер инде. Шулай гына әле, бик яшь булгансың. Конечно. Синең апаларың, иниләрең, бер туганнарың бармы? Әй. Мин әллә теге син гаиләдә бердән бер бала булып, шуңа күрә җибәрмәделәрме әллә дип торам. Минем тагын апайым бар. Безнең авылларда апайым диләр. Егет кешене. Егет кеше. Ул кичкенә. Бездә шулай Әлмәт якларында апайым дип. Вот, Кыз түгел. Мин үзем тоже әнием шулай ук Сарман районнарыннан. Кайсы авылыннан? Сарманнан. Минзәлебаш. Бәлки тамашачылар арасында булыр. Ул һәр кешегә бик рәхәт үз авыл атамасын ишетү. Вот мин аны исемдә калдырдым һәм бу авылга, әни авылына бик еш барганыбыз бар. Вот әти авылына бик күп барганыбыз юк, потому что әти авылында әти-әниләрне ул үз янына күчеп китерде. Хәтта бабайыбыз яныбызда яшәде. Вот, шулай, шундый хәл. Менә шундый җилләр ташлаган икән Гөлнараны Мәскәүгә. Айгөләйдә хәзер синнән дә сорашыйк әле. Менә Айгөл Жалдашеваны нинди җилләр ташлады Мәскәүгә? Мин инде 5 ел элек монда килдем. Хәзер инде 6-нчы. Инде 5 ел дип әйме? Бу инде зур срок. 6-нчы ел мин монда. Бреханов университетка кергәч, укырга кергәч, бакалавриатка мин монда килдем. Һәм инде әйтер, ни өчен менә Плеханов? Чөнки менә барыгыз да шундый крутойлар әйме? МГУ менә Плеханов. Югында МГУ минем хыялым булды. Юк, Плехановта дип бик менә мәсәлән Казаннарга кайтып мин Плехановта укыйм дип әйтсәң, син нинди текә кеше дип әйтәчәкләр бит. Шундый. Ни өчен менә Плеханов университеты? Плеханов университеты, потому что чөнки мин анда кирдем. Мин анда поступать иттем. МГУга кирмәдем. Кызганычка каршы. Плеханов университетына кергәч инде тамамладым. Һәм магистратурада хәзер укыйм. Хәзердә инде анда да шул ук университетта укуны дәвам итәм. Айгөл, әйдә менә искә төшерик әле. Синең Мәскәүгә килгән беренче көнең студент буларак, әйме,
ничегрәк, ул бит һәр кешенең исендә кала. Менә мин хәтта үзем дә хәтерлим, мин беренче курска килгәндә Казанда шундый зур сумка име, мин аны шул кадәр үстерәдем, әйтерсең лә мин гомерлеккә китәм һәм бер кайчан да әйләнеп кайтмыйм. Нәрсәгә шул кадәр күп әйбер төягәме, ярты квартираны алып чыккан шикелле. Менә шулай дип истә калган. Ә менә синең ул Мәскәүгә менә укырга кергән беренче көннәрең, һәм беренче килүең Мәскәүгә ничек иде? Мин әнием белән килдем, поезд белән. Туймазыдан, мин үзем кечкенә Туймазы шәһәреннән, Башкортстаннан. Һәм инде поездга утыргач, әнием белән озак итеп сөйләшеп инде барган идек. Һәм инде килгәч, монда 5 сумка булды инде. Бер генә сумка түгел. Икегезгә 5 сумка име нигез белән. Һәм инде монда туганнар каршы алдылар. Һәм беренче көн инде ул шундый экскурсия кебек Мәскәү буенча булды. Шундый впечатление инде, беренче впечатление ул шундый зур шәһәр. Мин монда булган юк иде. Бер генә тапкыр булдым инде. Шундый проездым шундый булган 5 сәгатьлек путешествие булган. Хәзер инде килгәч, монда шундый зур шәһәр, мин кечкенәдән шәһәрдән шундый тыныч кына. Мин үземне, конечно, немножко неуверенность булган иде. Ну, һәр кешегә булган инде, булаймы, кызлар? Онда инде кердем, әнием уже все уехала. Син Тулай торакка кергәнсеңдер, әйме? Тулай торакта тордыңмы син? Мин общежитие Тулай торакта бар. Ничек идесең Тулай торак? Чөнки менә мин Мәскәү университетларын белмим. Яхшымы, таракканнар бармы, тышканнар йөгерәме, юкмы? Общежитие безнең Плеханов университетының общежитие яхшы. Миңа бик ошады ул. ВДНХ якын общежитие һәм миңа вот 4 ел мин анда яшәдем. Бу кай тирәдәсең? Чөнки бу Слава бит инде, әйме? Слава, Северо-Восток. Чөнки мин үзем дә Северо-Востокта торам. Карам, мин дә Владыкинда торам бит. Кай җирендәсең ул Тулай торак, Владыкинның? Ботаническая 11. Карыйсы булыр әле. Мин кызык булып китте. Кирип карыйсыңмы? Кирип карыйсы булыр әле. Үзгәрмәгән икән. Мәскәүчә. Дуслар, исегезгә төшерәм, әйчә социаль челтәрләрнең барысында да бар. Иң элек әлбәттә ВКонтактеда исегезгә төшерәм. Бу безнең подкастлар төшерелә бары тик сезнең акчага. Хөрмәтле әйчеләр, сезнең донатка ВК донат аркылы җыелган акча хисабына. Шулай без бар Телеграмда, бар без YouTube'да һәм әлбәттә теге тыелган шелтәрдә дә без бар. Безнең хәтта шушы тыелган шелтәрдә кайбер рилслар җәмәгать 140 мең просмотрлар, караулар җыя. Кайда гына булсагыз да керегез, карагыз дуслар, лайклар куегыз һәм әлбәттә үзегезнең кызыклы видеоларыгызны җибәрә аласыз. Без сезне халыкка күрсәтербез, без сездән йолдыз ясарбыз. Шуңа күрә без татарлар бердәм булганда гына көчле. Мәскәүчә. Килдегез, әйме Мәскәүгә һәр кем ниндирәк кыенлыкларга очрарга туры килде. Бу милли өлкәгә генә кагылмый, ә менә көнкүреш, бытовой яктан да, бытовой сораулардан, аралашу ягыннан. Бар бит инде яңа уку йортына керү, ул хәзер без студент өчен дә бик шундый җиңелләрдән түгел. Чөнки әлбәттә мин тойлыктатсам хәзер дә һәм бу гел тормышыңны үзгәртү дигән сүз. Чөнки син кичкенә генә республикадан, кичкенә генә шәһәрдән, Алабуга шәһәреннән күчеп килгән шундый олы мегаполиска һәм шул син олы мегаполисның бер кичкенә генә таракан кебек кирәк, кичкенә өлеше буласың, яшеннән да шулай. Һәм беренче вакытта әлбәттә миңа шәһәр бик олы кебек күренә иде, хәзер инде алай түгел. Һәм авылга килгәндә ул әлбәттә тойлыктагы беренче көннәр. Чөнки безнең тойлык яхшы булса да, бары бит инде ул авыр. Син инде ияләшкәнсең үзеңнең өеңә, әтиәнең белән торырга, монда бер белмәгән кешеләр, бер белмәгән условиялар, һәм шуңа әкренләп кенә йоклашасың. Сез бүлмәдә ничә кыз идегез? Ул вакытта 3 идек, хәзер 2 генә. Менә ул вакытта алар кайсы өлкәләрдән? Һәм менә үзара сезнең мөнәсәбәтләр яхшы булдымы? Әллә бары бер ниндидер конфликтлар булдымы сезнең арада? Беренчесе ул Кемерово өлкәсеннән, икенче кыз ул Белгород шәһәреннән иде. Кемероводан кыз белән без инде иң баштан ук яхшы сөйләшеп киттек. Менә Белгородтан кыз белән кыенлыклар булды.
Ләкин вакыт уза баргач, ул Әйтер, нинди кыенлыклар, нәрсә бүлешә алмадыгыз, нәрсә аркасында килде сезнең тасталашулар? Нәрсә әйтсәгез дә инде барлык бүлмә олы түгел һәм бер бүлмәдә 3 кеше яшәргә авыррак. Ул кем соңрак ята, кем иртәрәк тора, кемгә анда шкафта күбрәк урын кирәк, кемгә әзрәк урын кирәк, бер шундый проблемалар чыккалады. Ләкин аннан соң инде безнең Белгородтан кыз күчеп китте һәм без икебез генә калдык. Хәзер дә икебез генә яшибез. Барысы да шәп, Аллага шөкер. Менә, бәхет басты инде. Гөлнар әйтә, синең елларың искә төшерүгә ниндирәк кыенлыклар булды? Аңлашыла, туган көнгә килдем, бик рәхәт, ләкин туган көн беткәч бит инде менә шушы рәхәтлек хисләре юкка чыга һәм нинди дә булса авырлык булгандыр бит. Әйе, беренче авырлык инде ул әлбәттә зур шәһәр ритмына керү. Ул бит бик зур шәһәр минем өчен булды. Казаннан да булсам үзем, Казанга, ну, если сравнивать, да, это бик зур кыен минем өчен булды башта. Но шуңа да карамастан бик кызык булды. Ни өчен дип сорасагыз, бу бит территориаль караштан да карасак, ул бик зур. Даже, например, без хәзер Мәскәү центрыннан хәзер, ну, северга барсак, ул үзе менә 1 сәгать вакыт бару гына. Казанда инде 1 сәгатьтә Казанның бер ягыннан икенче якка кирип йөреп була иде. Потому что үзем Казанда машинада һәр вакыт йөри идем, Казанда һәр почмакны да белә идем. Менә шул, аннары әлбәттә яңа социаль кешеләр белән танышу, аралашу һәм төрле милләтләр белән аралашу. Менә үзем дә Сбербанкта кергәндә, алар миннән сораганда, син каян дип сораганда, мин Татарстаннан дигән идем, һәм алар миннән Казахстан дип беренче. Әткә монда да шулай бутыйлар иде, Мәскәүдә үзебездә. Әлбәттә, Сбербанк бит инде ул бик федераль зур банк, анда да төрле милләтләр бар иде, Азербайҗаннар да, Түркменистан, Өзбекистан, һәр кешеләр белән шулай аралашып, Мәскәүгә машина белән күчтем. Һәм беренче тапкыр менә эшкә дә урнашып, машина белән йөреп, 2 сәгатьләп пробкаларда басып торып, ул, конечно, минем өчен булды бик кыен. Син бүген дә машина йөртәсеңме? Әйе. Ого. Бер мәшәкатьле бит инде ул, Мәскәүдә. Әйе. Нишләп җәмәгать транспортында йөрмисең? Җәмәгать менә шулай итеп, җәмәгать транспортына күчеп киттем дә инде. Машинаны хәзер Казанга күчереп алып киттем. Абыем анда йөри машинада һәм менә мин үзем менә Мәскәүдә метрода йөрим. Яшәү урыным ул 2 метро. Сез кайдасың бу? Кайсы станция? Третье транспортное кольцо, Угрешская, һәм Волгоградский проспект. Адресын да әйтим әле. Сиңа көндә бәлеш әзерлисе була инде, чөнки кунаклар килеп кенә торачак сиңа. Ой, анан куркмамын, пешерәм. Әйе. Әйтә аласың адресыңны? Куркучы. ЖК Метрополия, анда яшим, если что. Истә калдырдык. Язып куягыз, яме? Аңлашылды, Гөлнара, бик кызык информация әйттең син. Бигрәк тә менә соңгы информация бик кызык булды. Особенно адресым. Әйе, Көтеп калам сезне. Көт. Шейләр ясармын. Әйе. Шәк-шәкне ясамам. Менә бәлеш дигән менә Гөлнара бәлеш пешерә белә, Айгөл син бәлеш пешерә беләсеңме? Әлбәттә. Без бит татар кызлар. Менә син нинди төрдәге бәлеш? Чөнки кичә татар штабындамы, бер көн әллә татарча сөйләшик дәме? Кайбер бит өлкәләрдә бәлеш дип, менә без гадәтләнгән ит белән бәрәңге бәлешен атамыйлар. Анда җимеш бәлешен бәлеш дип атыйлар. Менә безнең ит белән бәрәңге инде. Менә мин дә урысча эшләп бар тик шундый бәлешне признаю. Борай бәлешен мин кабул итә алмыйм, гафу итә күрсеннәр. Шул Кукмаралар белән дә сөйләшкән идем. Борай полба, шундый культура бар. Ул Кукмара районында үсә һәм Кукмараның ул визит карточкасы ул Борай бәлеше. Ләкин гафу итегез, мин кабул итә алмыйм. Белмәдем. Шундый информация. Бәлеш пешерә белүче Айгөл әйтә әле, синең ниндирәк авырлыкларың булды Мәскәүгә килгәч? Минем инде мин студент елларын үттем һәм Разилә белән килешәм. Ул җиңел түгел күчергән да Мәскәүгә. Ләкин ул того стоит инде, потому что яхшы белем алу монда Мәскәүдә иң яхшы белем.
алу буенча уку йортлары бар. Менә мин сине бүлдерәм, Айгөл, гафу. Әйтегез, әмрә сезнең танышлар, белешләр арасында Мәскәүгә килеп, университетка укырга кирип, ләкин беренче курсында укып бетермичә яки гомумән университетны бетермичә туган якларына әйләнеп кайтып киткән кешеләр бармы? Мәскәүне кабул итә алмыйча. Бик күп. Бармы Гөлнара? Әлбәттә. Минем мәсәлән андый танышларым юк. Бар. Менә ул нәрсә аркасында бу микән? Даже менә бу җәйк вакытта, бу 25-нче елда, минем хәтта, янымда булган берәр ике кыз кайтты Уфага. Вот һәм берничә егет Казанга кайтты. Алар нәрсә белән аңлата? Нәрсәсен кабул итә алмыйлар Мәскәүнең? Кызлар әйтәләр, то что монда бик күп кеше, шулай ук опять-таки бу метрода кеше булу, анда бит менә бүгендә кайтсам, анда бик хәзер инде вакыт, беләсез, авыру вакыты, бик күп авыру йөриләр кешеләр янда, там егетләр сине тоталармы, анда кемнеңдер шулай итеп метрода бик күп кеше бит. Час пик вакытында инде менә сине таптап китәләр дә дип куркып йөриләр кызлар. Вот шуңа күрә, ритм Мәскәү ритмы да. Потому что менә Уфада шундый ритм юк минемчә, Казанда да шундый ритм юк. Мәскәү кебек юк ритм бүтән бу шәһәрдә. Вот шуңа күрә монда бик тиз бөтен җирләргә, бөтен проблемаларга адаптация килергә кирәк. Адаптация кирәк. Шуңа күрә инде бөтен кеше монда яши алмый. Мәскәү инде яхшы гына кешене сыный, син я шушы сынауны үтәсең, я сынасың да кайтып китәсең. Дөрес әйтәсең, Лида. Мин һәрвакыт дөрес әйтәм. Тырышам дөрес әйтергә. Біз яңадан әйләнеп кайтабыз Айгөлгә, Айгөл синең кыенлыкларыңа. Кечкенә шәһәрдән монда килү, ул үзе бер сынау. Һәм монда таныш йөзләр түгел инде ул. Беренчедән анда миңа авыр булды. Беренче ойларда мин җылап биттем инде. Әниемгә шалтыратам инде. Әнием, мин Казанга кайтам, мин Туймазга кайтам. Казан ничектер якынрак дип уйлыйм. Миңа эшкә кердем. Бер-ике айдан соң Кая эшкә кирдең? Театрга. Ого. Современникка. Нинди театрда? Современникка дияле. Без до сих пор анда барганыбыз юк, Айгөл. Мин һәр вакыт шуның турында сөйлим. Бөтен безгә штабка кешеләр килгәч, инде һәр вакыт беренче сорауым, синең исемең ничек? Һөнәрең һәм кая укыйсың? Һөнәрең нәрсәгә сорыйм дип сорасагыз? Белмим, Гөлнара, мин нишләптер киресенчә син башта кайда эшлисең дип сорыйсыңдыр сыман. Аннан соң исемең ничек дип сорыйсың. Фейс-контроль. Шундый. Вот шуңа күрә синнән сорыйм, Айгөл, ник инде без современникка синең аркылы барганыбыз юк. Ул беренче курста булган хәл, хәзер инде уже современникта Син анда нәрсә эшләдең? Мин шундый зрительләрне как бы сопровождать. Тамашачылар белән эшләү бүлегендә. Вот. Шундый миңа бик ошады современник театры, ул миңа Безгә дә шул. Җиңел, Матур. Аңладым. Сөйләле, син современникның артистлары, йолдызлар белән аралаша идеңме? Кемнәр белән мәсәлән, без белгән кайсы актерлар белән аралаша идең? 21 ел Чулпан Хаматова эшли. Хәзер инде ул китте, ләкин анда ул эшләп. Нәрсә турында сөйләшкәнең бар Чулпан Хаматова белән? Юк, Чулпан Хаматова белән сөйләшмәдем инде, ләкин аның спектакльләрне бөтенесен карадым. Төбәкләрдә яшәүчеләр аңлыйдыр, беләдер, Мәскәү театрларында билетлар кыйммәт тора дип, әйме? Менә сезнең ул современникның сезнең дип инде теге вакытта иң кассовый халык йөри торган, иң кыйммәтле билетлар ничә иде микән сум? Бәяләрен хәтерлисең? Шундый Пигмалион дигән спектакль иң популяр булды инде ул. 5-6 мең якын, наверное, 5-6 мең. Бу әле күп түгелдер бит. Ул 10-нчы ряд, шундый урыннар, наверное. 5-6 мең, әйме? Бәлки, Ни өчен син анда бик әлләни озак эшләмәдең? Үсеш, минем үсеш буенча үсергә
Теләгем бар иде. Тормыш белән, современник белән бәйләнергә мин теләгем юк иде. Үземнең университетка эшкә кердем, Плеханов университетка, үземнең кафедрага. Миңа бу адаптация буенча бик ярдәм итте. Мәскәүчә. Сезнең Мәскәүгә бәйле биографиягызны белдек, ишеттек. Хәзер үгезне-мөгезеннән алырга кирәк. Милли тормышка ничек кереп киттегез сез? Кайчан булды? Нәрсә булды? Кем сезне алып кереп китте? Кайсыгыз башлый? Мин. Әйдә, Гөлнара. Мен монда инде уже как будто бы Син инде собаку съела диләр, әйме? Инде тулы бер этләр ирен ашап бетергәнсеңдер. Алла, нинди сүзләр әйтәсең? Юк, шулай сөйлиләр бит инде. Юк, мин сине шундый. Ярар. Сөйләсеннәр, без шулай итеп кермәдек. Юкмы? Сез ничек кердегез соң сөйләгез? Мин инде менә шулай күчеп килгәч, монда әлбәттә татар телен ишетмәгәч, сагына башладык инде. Менә мин бит шулай килдем бит шул дус кызыма туган көнне һәм аның белән яшәп калдым. Тукта, бу дус кызның туган көне идеме, әллә дус малайныңмы? Дус кыз. Мин ишеттер малай дип истә калган. Юк. Гафу, алай дөрес ишетмәгәнмен алайса. Дөрес түгел. Әйе, дус кызы, бәлки. Исемен дә әйтә алам, Алсу дигән. Алсу, ярар. Ие. Аның да адресын бәлки әйтеп җибәрерсез. Юк, әйтмим. Вот, шулай итеп, татар телен ишетмәгәч, инде Мәскәүдә Сбербанкка эшкә урнаштым. Шулай итеп, Анда Сбербанкның нинди бүлеге иде, нәрсә белән шөгыльләндең? МСБ, малый средний бизнес, карталар буенча, ну, шул предприятиеларда йөрдек. Кстати, бик кызык предприятиеларда йөрдем. Мин шулай Мәскәүдә Боскага кердем. Ого. Әйе, шулай итеп, анда офисларында булды. Алар гумда утырамысың үзләре? Әйе, гумда. Гумда, яме? Вот шунда гумда магазинда гына йөрмәдем, аларның офисларында йөрдем. Хәтта парковкасында әллә нәрсә күрдем инде анда. Бик кызык булды минем өчен. Мәскәүне шулай итеп ачтым мин Сбербанк аша. Сбербанкка бик зур рәхмәт әйтәм. Анда иң көчле минемчә мәктәп, сату мәсьәләләре, вот шунда бик көчле өйрәттеләр безне. Шулай итеп эшли башладым да, хәзер инде әлбәттә татар телен ишетмичә, хәтта мин дус кызым ул татар кызы бит инде. Алар без аның апайы да булдым да, ишәү булдык. Татар телендә сөйләштек, бәлки менә җитмәде. Кешеләр яныбызда шулай итеп, Казанда шундый бит проблем юк. Миннән хәзердә сорыйлар, ник менә Казанда сез штабны филиалын ачмыйсыз. Ну, Казанда инде бу төп мәсьәләсе юк. Без ни өчен эшлибез бу штабны? Татар телен ишетсеннәр өчен, татар телендә сөйләшсеннәр, һәр вакытта бер-берсен белән танышсыннар. Монда бит төрле шәһәрләрдән татарлар, гомумән Уфадан, Түбән Новгородтан, кичә безнең якшәмбе яшьләр кичәсе узды, анда да хәтта бик күп татарлар яши. Шулай итеп менә кердем дә, татар телен ишетә алмыйм, дуслар да хәтта әлбәттә Казан дуслары бар иде, менә шулай итеп беренче кердем мин татар җыры концерты безнең Мәскәүдә елга бер Кремльдә уздыралар. Вот шунда без инде концертка татар концертына матур дип киенеп килдек дә дус кызым белән. Анда менә күп татарларны күрдем, таныштым, егетләр белән, кызлар белән. Гомумән кем белән Казанда аралашкан идем, аларны да монда күргән бар. Найди меня бар иде бит шундый передача. Жди меня. Жди меня. Вот шулай бер дус кызымны да шулай итеп Кремльдә күрдем. Вот аннары без инде менә дус кызым белән анда безне дус егетебез шунда безне Рөстәм абый белән Ямалиев белән таныштырды. Рөстәм Ямалиев ул татар штабы җитәкчесе һәм аның регалиялары бик күп Рөстәм абыйның. Рөстәм абыйны татар штабында бик яраталар. Моны сез хәтта аның ул сурәтләнгән картиналар күплегеннән дә күрә аласыз татар штабында. Ничә картинасы эленеп тора Рөстәм абыйның? 1-3-4 кенә бардыр, әйме? Син
3-4 меңме? Yok 304 картина. Yok картиналар аның портреты белән. 100 аның портреты гына. Портреты Татар штабында. Аны минемчә 3-4 кенә түгел. Мен ул өендә дә бик күп үзең әйтмешли аны бик яраталар, хөрмәт итәләр. Ул татар дөньясында бик күп эш ясый, хәтта гомумән яшьләр белән. Мин инде үзем дә аңа карап шулай Мәскәүгә Мин анда аның белән башта танышканда ул штаб беләсеңме үзенчәлекле генә берәр шундый квартира булды. Анда чакыралар иде дус булган кешеләрне генә. Вот, то есть анда ничектер было очень сложно попасть. Таныш-белешлек ашагына, Таныш-белешлек ашагына, Менә син Рөстәм абыйны беләсең, ул там ниндидер дусты, вот дусты сине чакырса, син анда керә аларсың. Менә мин үзем монда кергәндә, Рөстәм абый белән ул әйтәмнә яшьләр белән бик шөгыльләнергә кирәк Мәскәүдә. Гомумән татарлар бик күп монда һәм студентлар бит монда һәр елны күп килә. Сез дә менә күчеп килдегез. Вот шуның белән сөйләшеп, ул инде һәр вакыт татарлар белән горурланып йөри. Безне җыштыра, үзләрендә кунак итә һәр вакыт. Гомумән беренче чакыру беләсез ничек булды? Бездә Заман дигән ресторан бар иде. Һәм беренче аның чакыру ул татар милләт кичәсе дип атады ул кичәсе һәм ул аның туган көне иде. Ягъни Мәскәүдә Заман дип аталган татар телле кафе бар иде, әйме? Ресторанмы кафе? Ресторан. Вот. Ул Кутузовский проспектта булган иде, кстати. Бик затлы ресторан булган иде ул. Беренче тапкыр килдем инде. Без бу татар кичәсе дип чакырдылар без. Бәлки ул аның туган көне дип чыкты. Вот шунда без инде Рөстәм абый белән күрдек аны, кем ул, ничек аны дуслары хөрмәт итә. Вот анда да бик берничә картина бүләк иттеләр. Кстати, бер картинасы вот золото белән песокта ясатканнар иде. Шундый матур шоу булган. Рөстәм абый үзен ничек кабул итәсең? Менә һәр вакыт аның сурәте төшерелгән шундый портретлар, картиналар бүләк итүгә кыенсынамы, әллә кыенсынамы, әйме? Шуңа да күрә ул бит туган көн дип әйтми. Татар милли кичәсенә килегез дип әйтте ул безгә. Я тагын картина күтәреп килерләр дип курыккандыр шуңа күрә. Һәр вакыт аңа исемле дип берәр бүләк әлбәттә әйтәләр. Мин Рөстәм абыйның күптән түгел сезнең YouTube'дагы чыгышын карадыммы күптән түгел. Рөстәм абый бик дөрес идея әйтә, Татар штабында яшьләр алдында чыгыш ясаганда, сез бер-берегезгә терәк булырга тиеш, сез бер-берегезне күтәрергә тиеш. Менә төрле нинди кайсы өлкәдә кем эшли, кайда гына эшләсәң дә менә кулга кул тотынышып бер-береңне күрсәтергә. Менә яһудлар шикелле. Аларны һәр вакыт мисал итеп китерәләр, аларның бердәмлеген яһудларның, еврейлар булалар. Һәм менә татарлар да бу яктан минемчә бер дә ким булырга тиеш түгел. Кичә менә син шулай әйттең, Рөстәм абый һәр вакыт әйтә, әгәр дә татар нинди дә булса өлкәдә татар ул иң яхшысы булырга тиеш. Әгәр дә ул мәсәлән экономист икән, димәк ул Мәскәүнең иң яхшы экономисты булырга тиеш. Ягъни Рөстәм абый татарларга планканы һәр вакыт югары куяймы, без һәр вакыт югары булырга тиеш. Бу теге яхшы мәгънә, бу шовинистик мәгънәдә түгел, ә менә профессиональ яктанмысың, горурлык ягыннан? Бу инде әлбәттә горурлык ягыннан да, профессиональ ягыннан да. Ул һәр вакыт ул әйтә, без шулай ук студентлар белән эш алып барырга тиеш. Аларны башына ничектер лекция кебек әйбер сөйләргә тиеш. Ул да миңа һәр вакыт нотациялар укый, һәр вакыт өйрәтә мине ничек сөйләшергә татар телендә генә сөйлә алар белән. Һәр вакыт менә безгә килгәчтен 5 яңа кеше белән танышырга тиешсез. Татар булсаң горур итеп йөр. Метрода да татарларны ишетсәң, алар белән таныш, алар белән дус бул һәр вакытта да. Әлбәттә. Ягъни син менә татарлыгың белән горурланырга тиеш. Менә университеттагы шикелле тукып кына тормыйсың. Сез менә
şeyler içirəsiz, aşatасыз kişilerini yok bu yaxşı məğna. Biz bit indi менә qonaq килә икән, biz табын курабыз. Ну бу безнең менталитетта шулай. Һәм аннан соң инде вәгать сөйли башлыйсың йомшак кына итеп. Һәм әле Иртем абыйның ниндидер бер рилсы татарның аяк киеме ботинкасы чиста булырга тиеш дигән рилсы әйме бик күп карау җыйды дип әйткән. Ул үзе уйлап чыгардымы, әллә ул каян килеп чыккан сүз ул? Ну, Рөстәм абый бит инде шул аяк кием булса, хәтта син дә кичә бездә кунакта булган идең, күрдең, бик күп татарлар безгә киләләр һәм күрүеннән сразу аяк кием күрәсең. Бу татар штабының йөзек кашын күрсәтми булмый. Бу автостоянка аяк киемнәренә карагыз күпме. Монда. Күрәсез, төрлесе бар. Шулай итеп, ул да әйтә, менә синне башта сине бит кыяфәтең буенча ну как каршы алалар. Акылыңа карап узаталар. Әйе, шуңа күрә менә сине кыяфәтең буенча дип каршыласын, матур итеп белсеннәр. Син матур һәм акыллы татар дип булып кайт һәм кит. Бик зур рәхмәт Гөлнара. Шул кадәр бик мавыктыргыч фикер җиткердең. Кызлар, әйдәгез хәзер сездән дә ишеттек. Без нинди сорауга җавап эзләдек әле? Милли тормышка ничек кереп киткәнегез турында. Мин инде милли тормышка инде балачактан ук кирдем. Әнием белән без Туймазы шәһәрендә, Туймазы мәдәни үзәгендә төрле эшләр башкара идек. Мин аңа ярдәм иттем. Һәрчак анда Бабай утары дигән этнографик комплексы урнашкан. Туймазы районында ул безнең меценат Фәнир Галимов дигән шундый күренекле шәхес нигез салды аңа. Һәм бу этнографик комплексында безнең балалар өчен лагерь үткәрелде. Һәм мин анда инде айдаман булып, шундый ярдәм итеп әниемгә дә. Айгөл, әйдә милли тормыш нәкъ менә Мәскәүдәге туры. Мәскәүдәге милли тормышка кереп китү. Мәскәүдә инде мин 1 ел үткәч, күчкәч, мин монда татар штабы турында белдем. Анда килгән идем, миңа бик шады, анда шундый. Гөлнараның беренче күрдә шаттыңмы син? Әйе. Әлбәттә инде. Ләкин белән кызлар арасында бәлки киеренкелектә була бит инде кабул итмәү. Юк, полпредство белән безнең вәкил, Татарстан вәкиле бар Мәскәүдә. Ул күп эшне башкара һәм аларның проектларда мин катнашырга башладым. Шул милли тормышка кирдем инде. Без әле полпредство турында, ягъни тамашачыларга аңлатам, бар Татарстанның Россия Федерациясындагы тулы вәкаләтле вәкиллеге, ягъни полномочное представительство Татарстана в Российской Федерации. Ул урнашкан Мәскәүдә. Менә Айгөл шунда бүген менә без шартлы рәвештә бу шуша аудиторияны 2 төркемгә бүләбез. Чөнки структуралар шактый Аллага шөкер Татарстанның монда һәм төрле проектларны тормышка ашыра. Менә Айгөл безнең бүген сөйләячәк, менә шушы полпредство дип. Теге татарча бик катлаулы яңгыр, шуңа күрә полпредство дисәгез сез аңларсыз, хөрмәтле тамашачылар. Ә менә минем уң як крыло канатым ул татар штабы. Менә алар шушы татар штабына бәйле проектлар турында сөйләячәк. Ләкин аңа чакайдагы Рәзиләне тыңлык. Рәзилә, синең милли тормышка да Мәскәүгә кирип китүең ничек булды? Гомумән мәктәптә укыганда мин олимпиадада катнаштым. Һәм минем бик күп татар дусларым бар иде. Һәм инде Мәскәүгә күчкәч тә аларның бер өлеше Мәскәүгә укырга киттеләр. Һәм шулай итеп минем бер дустым миңа яза. Мәскәүдә менә шундый татар штабы дигән әйбер бар икән. Син чатка кирдеңме? Мәйтәм, кирдем. Һәм ул чатта гел якшәмбе саен менә безнең бүген җыелыш, безнең шундый кичә уза, килегез дип гел постлар чыга иде. Мин аңа атна саен әйдә барабыз дип әйтеп утырдым. Ләкин ул бер тапкыр шулай бармады минем белән. Әйтәм, яда бармасам үзем генә барам димәк. Һәм шулай итеп сентябрь ахырларда булганда узган елның мин үзем генә киттем штабка. Зур стресстер инде, бер үзем. Әле бит ул Мәскәүнең уртасы, Таганскайда, шунда зур йорт. Кая керергә? Гомумән, кая яңа теләсәң, менә сез менә монда килдегез студияга, бу да үзенә күрә бер стресс. Таныш булмаган җиргә килү. Әйе, син килдең, ничек булды ул? Кеше күп. Әйе, ишек ачыла, кеше күп. Кая барырга белмим. Менә күрде Рөстәм абый. Син монда беренче тапкыр килдең инде, әйтәм, беренче тапкыр. Озаттым инде ул стел янына, чәй ясап бирде. Һәм анда яшәп тә иде, шулай яшәп киттек инде.
Бик кызыклы кичә узды, ләкин дөресен әйткәндә миңа ул кичә ошамады. Мәйтәм, бүтән мин монда бардым дигән. Нәрсә ошамады? Белмим ничек. Әнә Гөлнара хәтта телефоннан аерылды, авызы ачылды. Белмим ничектер атмосфера ничектер үземә туры килмәде мисалга инде ул вакытта. Бөтенсем генә идем дә инде бәлки шулда ничектер калдыргандыр үзенең. Хәзер әйтергә кирәк, Рәзилә Татар штабының СММ белгече, ягъни социаль челтәрләр эшчәнлеге җавап бирә. Менә ничек, менә шундый бер гыйбарә бар бит, от любви до ненависти один шаг, ә монда киресенчә кабул итә алмагансың. Ә хәзер син киресенчә шушы Татар штабы механизмына бик зур бер өлеше. Әйе, шуннан икенче килешек булды. Әйе, аннан соң бу феодал иде инде. Шул ук шатка Гөлнара яза. Безнең менә СММ яктан бер кеше кирәк, булышлар кеше кирәк дип язды инде ул. Мәйтәм, мин журналист түгел, мин юристка укыйм, ләкин СММ яктан әзәк белемнәрем бар мәйтәм. Һәм Гөлнара әйдә алайса эшләп калдык дип миңа җавап кайтарды. Һәм шулай итеп феодалдан бирле без шулай бергәләшеп, хәзер ул бара социаль челтәрләрдә безне. Ой, мин шуды бер сорау бирәсе килә социаль челтәрләр алып барам дигәннән. Мин сорау бирим әле, бушка эшлисеңме, әллә төрләрме сиңа бу эш өчен? Biraz телиләр. Ярый, Аллага шөкер. Юк, һәр нәрсә бигрәк тә, юк, заманы шунда, яшьләргә элекке заманда безнең әти-әниләр идея өчен эшләгән әйме, ә хәзер идея белән генә синең тамагың туймый. Шуңа күрә Татар штабына моның өчен респект, мөмкинлек табалар. Менә чын-чынлап әйтәм. Әлбәттә. Мин синең өчен бик шат. Бу әлбәттә бик яхшы күрсәткеч. Һәм шулай итеп инде февральдан башлап гел активлык күрсәтә башладым. Атна сайын диярлек мин штабта, төрле чараларда катнашам, кайбер чараларны уздырырга булышам. Һәм шулай итеп, шулай бүгенге көнгә килеп җиттек. Аллага шөкер. Достар, бу тапшыру безнең үзенә күрә бер инструкция. Яшьләр дә безне карыйдыр дигән өмет бар. Гөлнара әйтә гәҗит журнал укымый, бәлки шушы подкастка ничек тә булса килеп керерләр һәм әти-әниләр билгеле карый, балаларына җиткерерләр. Мәскәүдә милли тормышка ничек кирип китәргә була һәм нинди проектлар бар. Гөлнара сөйләр, менә Татар штабының иң шундый билгеле һәм игътибарга лаек проектлары. Иң билгеле инде син һәрвакыт килгән чара дип уйлыйм, якшәмбе яшьләр кичәсе. Анда без һәр вакытта якшәмбе яңа студентлар белән танышабыз, яңа студентлар белән татарча аралашабыз, алар өчен кызыклы спикерларны чакырабыз. Һәм гомумән әлбәттә инде баянда татар җырларын җырлыйбыз. Ашатабыз инде татар. Ашатабыз инде. Шуннан башларга иде инде Гөлнара, башта ашатабыз дигән. Минем өчен бит ул төп максат түгел, Гөлнар. Әйе. Ләкин бит килгән кешегә минемчә, менә уйлыйгар, әгәр дә Татар штабында ашату булмаса, менә ничә процент менә җыелган халыкның, менә sən кичә халык бик күп булды, анда басарга да урын юк. Ә менә аша булмаса, шушы халыкның ничә проценты килер иде дип уйлыйсың? Без инде аның турында кызганычка хәтле, конечно же, ашау мәсьәләсе ул иң мөһиме. Бигрәк тә студент кешегә. Әйе, бу бит инде очрашу, аралашу, егетләр өчен, кызлар белән танышырга, кызлар өчен яңа егетләр белән танышу. Әйдәгез хәзер полпредствоның проектлары турында да ишетеп алыйк әле. Сезнең күңелегез киңдер, кесәянчыгыз зурмы? Ничегрәк сез ярдәм итәсез яшьләргә? Безнең инде ел сайын иң күренекле шундый вакыйга елның ул Мост Москва Татарстан дигән форум, яшьләр форумы үткәрелә. Ул инде күренекле шундый төрле өлкәләрдән уңышлы спикерлар чыгыш ясыйлар, безгә, яшьләргә киңәш бирәләр, ничек һөнәр сайларга, ничек юлны, үзенең юлны табырга, шундый зур чара. Әйе, бу елга бер тапкыр була торган чара, бу ягъни яшьләр килә, җыела да, битте китте таралышы. Ә нинди дә булса системалы эш алып барыла, атна саен җыелып, күпмедер анда даимирәк вакытта, елга бер генә түгел. Әйе, аңладым. Полпредство каршында, әйме, яшьләр советы үз эшен алып бара һәм аның җитәкчелегендә шикләвек интеллектуаль квиз конкурсы үткәрелә. Ул безнең төрле темалар, кызыклы темалар сайлыйлар да. Мәсәлән, мин мәшһүр татар кызлары турында һәм мәгърифәтче Мәрҗани турында уенда булдым. Бик кызык уен. Ел буенча
үткәрелә. Татар кызы да конкурсы. Татар кызын шулай полпресс оештыра, әйме? Менә әйтәле, менә син Татар кызы конкурсында бу җәмәгать халыкара конкурсы быел Айгөл тәкъдим итте, анда Мәскәү шәһәренә тапшыру башында икән. Менә ул Татар кызы конкурсы шулай елга бер җыелдыгыз да, тукмаш кистегез дә таралыштыгыз дип кенә түгелдер бит, әйме? Аның нинди дә булса менә социаль лифт буларак эшлиме ул? Нинди мөмкинлекләр бирә сезгә? Әлбәттә эшли. Безнең җиңүче кыз Түркменстан Республикасыннан, анда инде аңа да бик зур мөмкинлекләр бирелә. Ул инде главный приз ул машина. Шундай ул үзе дә социаль лифт, мин уйлыйм. Машина йөртергә өйрәнәчәк алар берсе. Әйе, без инде 12 кыз финалистлар, безгә зур мөмкинлекләр ачыла, чөнки монда да шундай тапшыруга килү өчен мин бик рәхмәтлемен сезгә. Һәм инде будай мөмкинлек минем өчен. Татарстанда, Казанда мин радиога барган идем. Шундай зур үсеш безнең өчен, финалистлар өчен, катнашучылар өчен зур үсеш Татар кызы конкурсы. Мәскәүгә дә алып килергә шундай конкурсны безнең теләк зур. Әйе. Мәскәүчә. Айгөл тагын бер сүз өстәмәкче була икән. Рамазан аенда ифтарлар сериясы, шундай күп кенә ифтарлар үткәрелә. Безнең яшьләр бик актив һәм теркәлү ачылгач, безнең теркәлү 1-2 минут саен уже ябыла. Шундай бик кызык ифтарлар үткәрелә, шундай күренекле шәхесләр дә чакырыла. Төрле өлкәләрдән инде. Безнең әле Рәзиләле сүз өстәмәкче була милли проектлар буенча. Менә ифтарлар дип әйтеп киткән инде. Безнең штабта да удаза вакытында ифтарлар уза. Без җабыз олы ифтарларны хәзрәтләр белән һәм тагын проектлар килгәндә, ул да булса менә безнең Октябрь районында инде тиздән узачак татар яшьләре форумы. Без аны бөтен дөнья милли конгрессы белән бергә уздырабыз һәм яшьләрне безгә кунакка, безнең форумыбызга чакырабыз. Һәм әлбәттә бөтен бәйрәмнәрдә, Яңа ел, Сабан тулар әлбәттә без үзебезнең олы шартларыбызны үткәрәбез һәм шулай ук яшьләрне көтеп калабыз. Яшьләр, килегез һәм аларның әтәниләре. Актив булыгыз. Мәскәү яшьләре безгә килеп актив булыгыз. Безнең иң мөһим мөрәҗәгатьсен өчен. Дуслар, без инде тапшыруны төгәлләүгә таба барабыз, блицка күчәбез, ләкин блицка кадәр исегезгә төшерәм. Безне социаль челтәрләрнең барысында да карап була. Әйтик, ВКонтактеда Мәскәүчә милли ток-шоуның Сабан туена багышланган чыгарылышын 24 мең кеше караган. Сезгә бик зур рәхмәт, дуслар. Лайкларыгыз һәм комментарийларыгызны кызганмагыз. Сезнең һәрбер комментарий һәм һәрбер лайк безне зур үсешкә илһамландыра. Кызлар, күчәбез блицка. Мин сезгә сорау бирәчәкмен, 4 сорау була. Һәрбер сорауга сездән җавап ишетәсе килә, 3 сүз. Мәсәлән, беренчесе мин сезгә сорау бирәм, Татар кызы нинди булырга тиеш? Һәр кемнән 3 сүз, ләкин калатланырга ярамый. Менә шул ягы бар, яме? Әгәр дә менә әйдәгез, без хәзер менә Айгөл җавап бирә, бер сүз әйтә, бер сүз Рәзилә, бер сүз Гөлнара. Аннан икенче круг буенча китәбез, менә шулай. Берешәр сүз, яме әйтерсез. Бу сыйфат булырга тиеш. Ягъни нинди дигән сорауга җавап бирә. Шулай дип Татар кызы нинди булырга тиеш, Айгөл? Минемчә, туган телне һәм мәдәниятне яраткан кеше ул. Рәзилә. Укымышлы кеше. Гөлнара. Җанлы һәм иҗади кыз минемчә. Айгөл. Заманча карашлы. Рәзилә. Акыллы. Белемле. Тыйнак. Сөйкемле. Хас буыннар саклаучы минемчә. Нәрсә? Хас буыннарын саклаучы. Нәрсә соң хас буыннары? Туган тел, гадәтләрен, әдәп хәер белгечләрне белергә тиеш. Әгәр хәзер күчәбез икенче сорауга. Татар егете нинди булырга тиеш? Тәвәккәл. Батыр. Эш сөючән. Минемчә, акыллы. Тәртипле әлбәттә. Җаваплылыклы. Әле сезнең сүзеңне әйттем, җаваплылыклы дигән сүз. Тәрбияле.
Тырыш. Дуслыкка бул, тугрылы. Татар кызы нәрсә эшли белергә тиеш? 4 төрле эш. Токмаш кисергә. Әлбәттә. Матур итеп сөйләп белергә. Әбиләрнең рецептларын ясарга. О, бик оригинал. Ә синең әбиеңнең рецепты буенча нинди ризыклар пешерә беләсең? Токмаш кисү. Шул әбиеңнән калган. Әбием өйрәтте. Гомумән ул миңа әйтте, токмаш кисәргә өйрәнмәсәң сине кияүгә алмыйлар дип куркытып йөргәннәр иде. Син курыккансыңдыр инде, әйме? Вот до сих пор күрәйем инде. Алга таба икенче круг буенча китәбез. Биргә. Минем кебек. Әлбәт. Үзен матур итеп тота белергә. Җырларга булсын. Ул актив позицияны тоторга тиеш. 21 гасырда машина йөртүгә дә бик зур урын. Машина йөртү алып тора, шуңа күрә машина йөртергә. Татар кызы матур һәм стиль буенча матур дип киенергә тиеш. Татар егете нәрсә эшли белергә тиеш? Спорт белән шөгыльләнергә. Бу инде синең өчен приоритет. Минем өчен ул бик мөһим. Ашарга да пешерү түгел, мәсәлән. Юк, спорт ул шундый дисциплина минем өчен. Ул алтын кулы булырга тиеш. Иде мәсәлән, бер ватылган икән, уларны ясап белергә тиеш. Минемчә, гаилә корырга әзер булырга тиеш. Инде тулы да инде шул вакытта гаилә корырга әзер булырга тиеш. Әйме, малай кеше? Сразу. Үзенең сөйгән ярың бик яратырга. Үзенең әйткән сүзендә торырга тиеш. Нәрсә әйттем, шуны эшлим. Менә шулай булырга тиеш инде. Эшчән булсын инде. Машина йөртергә тиеш. Ул әлбәттә ашарга пешерергә тиеш, чөнки ул да бик мөһим сыйфат. Гөлнара? Хатын кызны хөрмәт итү. Шуны бик буйык тавыш белән әйттең. Үзең сүзеңә ышанмаган шикелле. Юк. Ышанып әйттеңме? Ышанып. Аңлашылды. Ой, кызлар, Аллага шөкер, йөреп чыктык шушы темада. Белмим, ача алдыкмы без сезнең белән, юкмы? Моңа бәя бирергә тиешләр, әлбәттә, тамашачылар. Бу Мәскәүчә дигән милли ток-шоуны бик күп просмотрлар җыя, караулар җыя, бик тәнкыйть итүчеләр дә бар, мактаучылар да бар. Шуңа күрә әзер булыгыз, яме? Менә Гөлнара, нишләп телефоныңнан аерылмадың дип тә язарга мөмкиннәр. Мин бит инде 3нче һөнәрне алам. Педагогический институтта хәзер минем онлайн лекция бар. Әйе, син анда киләсе урынга безгә килдең һәм менә шушы аудиторияга җиткерү өчен. Моның өчен бик зур рәхмәтле, дөрестән дә әйе. Тагын нинди сүзләр әйтәсе бар тамашачыларга? Без сезне бик яратабыз. Сезне дә безнең тамашачылар яратыр дип ышанып калам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Лайклар һәм лайклар дуслар, яме сездән көтәбез. Языгыз. Әйе, донатларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Пока-пока. Мәскәүчә.